Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля абдихи ва расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ва табиихим әҗмәин. Аллаһ Раббыбыз Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлламның өммәтенә билгеле бер вакытларны башка вакытларга караганда өстен күрде. Ягъни аеруча фазыйләт бирде. Шушындый төннәрнең берсе, шушындый көннәрнең берсе дип әйтик, ул Шәгъбан аеның уртасына туры килә. Бу төнне Ләйләтул Бараа дип әйтәләр. Ягъни моның инде мәгънәсе бараатун дигән сүзнең мәгънәсе ул да булса пакълану, арыну дигәнне аңлата. Һәм менә шу төннең башка исемнәре дә бар. Мисал өчен ул дога кабул булу төне, шәфәгать төне дип тә әйтәләр. Аның инде тарихына әйләнеп кайтсак, Шәгъбан аенда икенче һиҗри елны тәмамлана зур бөек булган бер вакыйга. Әүвәл мөселманнар йөзләрен Бәйтүл Мәкъдиска, ягъни Бәйтүл Кудс дип тә әйтәләр, Иерусалимга таба борып намазларын укыйлар иде. Аларның кыйблалары шул иде. Ләкин инде 624 елга туры килә, бу инде икенче һиҗри ел. Монда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә әмер килә, кыйбланы Мәккә тарафына юнәлтү. Һәм инде менә шушы бөек бер вакыйга була. Бу инде үзенә күрә бер сынау да була мөселманнар өчен. Чөнки ул инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең әмеренә буйсынып, алар шушы эшне эшләргә тиешләр иде. Һәм инде берникадәр монафиклар һәм яһүдләр фетнә дә керттеләр менә шу вакыйгага бәйле рәвештә. Чөнки алар әйттеләр, электән сезнең кылган намазларыгыз юкка чыкты дип әйттеләр. Һәм инде Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсеннән шундый аятны иңдерә, «Ва ма кана Аллаһу лиюдиа иманакум» ди, дөреслектә Аллаһ Тәгалә сезнең иманнарыгызны, ягъни намазларыгызны юкка чыгармады ди. Шулай ук инде менә шу бәраәт кичәсе турында моны инде әйтәләр, ул 14 Шәгъбанның төненнән башлана, ягъни инде ахшам намазы вакытыннан башлап, инде 15 Шәгъбанның иртәнге намазына кадәр дәвам итә дип әйтәләр. Бу төннең инде хәдисләрдә килгән шундый фазыйләтләре турында әйтелеп кителә. Шуның турында менә бер-ике хәдисне генә карап китәсе килгән иде. Расуллаһ саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә: "Инна Аллаһ Тааля янзилу ләйләтән нисфи мин Шәгъбана иля сәмаи дөнья, фәягъфиру ли әксәри мин адади ша'ри ганами кәлбин" ди. Дөреслектә ди, Аллаһ Тааля Шәгъбан аеның ди уртасында үзенең рәхмәтен дөнья күгенә төшерә ди. Һәм Аллаһ Тәгалә хәтта ди Кәлб кабиләсенең сарыкларының җөненнән дә күбрәк ди, ягъни аларның йоныннан да күбрәк кешеләрнең санына кадәр ди гафу итә дип килә. Ягъни Аллаһ Тәгалә бик нык күп гафу итә шушы төндә. Шулай ук инде шушы төннең фазыйләтенә бәйле тагын бер хәдис. Расуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Ман ахья лаяли хамса ваҗабат лаху аль-җаннату ләйләтә тәрвияти вә ләйләтә гарафә вә ләйләтә нәхри вә ләйләтә фитри вә ләйләтә нисфи мин шәгъбан ди. Бу хәдиснең мәгънәсе Расуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, кем дие елда 5 төнне уяу үткәрсә дие, аңа җәннәт тиеш булыр ди. Һәм Расуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм санап китә, тәрвият көнен ди. Тәрвия төнен. Ягъни бу инде хаҗ төннәренә керә, 8 Зөлхиҗҗәнең төнен шушы уяу үткәрсә ди. Шулай ук ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, ул Гарәфә төнен уяу үткәрсә ди. Шулай ук Корбан төнен уяу үткәрсә, шулай ук Ураза гаетенең төнен уяу үткәрсә һәм ди Шәгъбан аеның уртасының төнен уяу үткәрсә дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтеп киткән. Шулай ук тагын бер хадис бар, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: Мән кама ләйләтән нисфи мин Шәгъбана ва ләйләтәл гыйдәйни ләм сумма гафу итегез, шушы хадисне инде дөресрәк итеп укысак, Мән кама ләйләтән нисфи мин Шәгъбана ва ләйләтәй әл-гыйдәйни ләм ямут калбуху яума тамутул кулубу ди. Бу хадиснең мәгънәсе Расуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, кем дә кем ди, кыямда үткәрсә, шушы бәраәт төнен ди, ягъни Шәгъбан аеның уртасының төнен ди, аның йөрәге үлмәстер ди. Башка кешеләрнең йөрәкләре үлгән көндә ди. Ягъни менә шушындый аеруча зур фазыйләтләрен әйтеп китте. Һәм инде мәзһәб имамнары да бу төннең инде фазыйләтле икәнлекләрен ассызыклыйлар. Мәзһәб галимнәре шулай ук инде менә шушы аеруча фазыйләтле булган көн икәнлеген һәм менә шушы төннәрдә кешеләргә мәндүб, ягъни инде яхшы санала аны уяу үткәрү. Уяу үткәрү димәк, аның максаты ул намаз булырга мөмкин, Коръән укып үткәрергә мөмкин кеше аны, яисә Коръәнне тыңлап үткәрергә мөмкин, зикер кылырга, тәсбих әйтергә, тәһлил әйтергә, ягъни нинди дә булса гыйбадәт аңа җиңел бирелә икән, менә шул гыйбадәтне үтәп, ул Аллаһ Тәгаләгә якынаерга тырышырга тиеш. Һәм инде бер хәдистә әйтелә, аның төнен уяу үткәрсә ди, һәм инде көнен аның ураза тотса ди. Ягъни ураза тоту аеруча бер саваплы гамәл булып тора. Инде Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да ныклы иман, тәүфик, һидәят, истикамәтләр насыйп әйләсен. Шушы уразаларыбызны тотып, төннәрен инде уяу үткәрергә тырышсак, бер өлешен булса да, иншаллаһ, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә безгә инде аның әҗер-савапларын мулдан бирер. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да ныклы иман, тәүфик, һидәят, истикамәтләр насыйп әйләсен.